10 минут та монда бар икән. Менә икенче сәхифә, сәхифә, ягъни страница дип атаса да була моны. Яңа сөйләп киттем менә шул теге татар халык гореф-гадәт. Сейчас уйлап торам инде мин президентны бераз тәнкыйтьләдем. Ә ул президентны бит анарга катнашмый ул. Әнә ул теге безнең госсовет бар, мәсәлән. Шуннан безнең татар конгрессы бар. Хатта безнең теге татарлар дигән татарлар дигән тапшыру алып баралар. Телекомпания бездә. Ул барып чыга да инде. Шунда безнең Ажур дигән шунда бер күрсәтәләр. Яри, рәхмәт инде. Мәсәлән, анда кайсы вакытта алар якынрак инде Оренбург өлкәсеннән шуны күрсәткән булалар да, я Төркиягә барып шундый. Кайта кайда күңелле инде. Ә монда беләсезме? Инде менә бакча мәсәлән, анда төрле-төрле үсемлекләр, чәчәкләр. Ә бер чәчәк ул берничә тап ни Нәрсә дип әйтәләр инде? Бездә түтәл ул. Түтәл инде, әни мәрхүм түтәл дидер ул. Ха, мин уйлап торам, урыслар әйтә бит, тютелька в тютельку ди, мин уйлап торам, түтәл ул грядка. Минемчә шул түтәл шуннан килеп чыккан алар да, грядка в грядку дип, түтәл дип әйтә. Ну, бер түтәл мәсәлән калган арасында шул чәчәк бер бу якта сирәк очраган чәчәкләр. Аларны бит инде карарга кирәк, сакларга кирәк. Мәсәлән, шуны әйтәсе килә. Ул безнең менә мин 2008 елны, мәсәлән, чакырдылар мине, мине теге э, Навруз бәйрәмендә, азербайҗаннарның бәйрәмендә чыгыш ясадылар. Таджикистаннан килгән студентлар. Шунда бер малай, украин малае, ул Мартыненко дигәнме, сөйләде, минем ди әтием ди гәзиттә эшли ди. Исфара шәһәренең районының гәзиттә эшли дигән булды. Шуңа күрә мин тоттым да инде нәрсә диләр, форсаттан файдаланып, форсаттан файдаланып алдым да яздым материал. Мондагы Таджиклар ничек яшиләр общинасы. Шунда җибәрдем шул якларга. Ул гәзит бастырды анда Нәсими Исфара. Нәсими дигән ул, мәсәлән, җил дигәнне. Бу эсседә утыра кеше, ә бераз салкынча шундый җил килә. Шул Нәсими Исфара дип. Исфараның шундый җиле ди. Ул Насим Валеевич дигән монда Тателек, Тателектроприбор, онытыйм да, Тателектромашта эшлидер, мин таныш ул берсе бар. Хәзер дә исәндер әле. Әле мин мәрхүм апам, мәсәлән, ул да шундый исемне йөртәдер. Икенчедә инде Нәсимә дигән, мәсәлән, безнең авылда бер Нәсимә дигән ханым да, мәсәлән, шуны әйтәсе килә, шул Нәсими Исфара дип, шул исем кушканнар гәзиткә. Шунда бастырып чыгардылар да, миңа гәзитне чыгардылар. Мин инде килдем дә монда базарда анда күрсәтәм шул таджикларга. Ну, мин инде мазаклап шуны сөйләдем инде аларга. Ул теге яхшылары истә калмый нигәдер, ә шундыйлары хәйләләр истә кала. Бер сыймыш укыды да миңа ди копиялар, а газетны бирми. Әйтәм, берәү генә бер данә копиялар яса ди. Ул вакытта теге базарда бит беләсез, кыйбат ясыйлар копия. Барып ясаган идем, күпме акча, бишәү яса ди. Бишәүне ясадым, нихәтле акча, үзең зарка акча бирерсең акчасыз. Бушка бир ди. Мин аны теге өрекен тоттым да кул белән, менә шуны әйтәм, син бушка бирәсеңме? Ә ник мин әйтәм мин сиңа аны. Шул хәтле язып, менә журналист, рәхмәт, син безне безне хакында язгансыз, тегендә язгансың, анда бит нәрсә дип, мә өләш бераз. Аны мин өметләнмәдем. Ә ул копиягә дә акчасы бирәсе килми, имеш. Бушка, имеш. Ул соңыннан инде фотолар заказ айтып, түләми калды, мыскыллады инде. Мин аны мин әйтәм, син, син мин әйтәм, үзеңне мыскылламадың, син үзең бөек милләтеңне мыскылладың, мин әйтәм, син. Син милләтең хакында менә шулай сүз йөри инде хәзер, мин әйтәм. Э, көлгән булып шулай, көлгән булып. Теге э, акчасы булса, ә бу хәерчерәк, мәсәлән, журналист, ул шуннан көлгән була инде. Бай, бай мин, бай дип, әллә кем була ала, кайсылар шулай. Теге Әни мәрхүм әйтәдер, көн, көн күрмәгән көн күрсә, көндә чырай яга ди. Чырай ягызамы, көндә шул шикелле. Кайсы ул милләттән аерым тора инде. Ул теге кайсы кешеләрдә шундый мактанчыклык инде ни үзе зур-зур фотолар ясады иде дә, ахырында түләмәде. Мин ташлап киттем аныкы. Анын агасы артыннан чапты. Ал ди акчаны, ди, рәнҗемә. Мин әйтәм, ул бирсен. Синең акчаң кирәкми, мин әйтәм. Мин әйтәм, ул. Мин әйтәм, ул инде бөек халкы үз таҗик халкының, мин әйтәм, нин абруен төшереп, мин әйтәм, хурлыкка имеш. Шулай вакланып, нитеп, көлеп миннән, мин әйтәм, безнең илдә яшәп. Шулай дидем инде. Алар мин хәзер сорау бирсәләр әйтәм. Шул сөйләп китәм инде. Шул Инде мин бардым шул нигә, шул елны мине община укыгач инде татарлар чакырган, мин ага шалтыраттым да, нинди күчтәнәчләр алып барыйм дим. Алар әйтә, үзегез күчтәнәч дип көләләр. Инде шул мин төрле чәк-чәк, зур, тагы нәрсә бардым. Инде барсам, рәхмәт инде, Худжанд шәһәрендә алар сагдийский татарлар ничек беренче сабантуй уздырганнар. Интернетта, ютубта җыйсасыз, мәсәлән, Татар синема первый сабантуй Худжанди дип, анда килеп чыга, алар телевидение күрсәтә, шул сабантуй хакында видео, телерепортаж та бар хатта. Вот. И шул татарлар шатландылар мин килүгә. Э, хатта мин караган программаны, анда теге консул, генеральный консул России катнашырга тиеш программасы карасам, миңа гади генә бер журналистка әллә каян килгән файдасы да юктыр анардан. Консул алдына куйганнар. Менә мин әйтәм, хөрмәт итергә белә. Алар инде татарлар, рәхмәт, анда хатта ни Вагапова дигән хатта аппарды мине нигә бу Исфара Исфара, тегесе Истаравшан, әйе, Уратүбе элек. Анда татарларга барды. Алар мине туганын кебек кабул иттеләр, шатландылар. Хәтта Исфара мин бардым анда. Людмила Геннадьевна дигәнме, Темирова, э, хәләл җефете, ярым кырым татары, ярым таджик, үзе урыс ханымы. Ул миңа барган саен шатланып, кунак итеп мине ничә тапкыр миңа шатланып, хатта инде мин аларны язып чыгардым кайткач гәҗиттә. Горный мотив татарской музы дип урыс телендә. Инде беләсезме, ул 8 ел, а бу 22 ел. 14 ел узып китте. Бу менә июль ахырында мин инде Казанда ничәнче, җиденче, сигезенче конгресс съездында, инде корылтай съездында, Бөтендөнья татар конгрессының корылтаенда, съездында катнашкан идем. Бер егет килде дә, «Э, абый, вы меня не знаете, мен юк, я же Алишер ди, э, Алишер Темиров, сез бездә кунак булдык Таджикстанда. Мә, мен әйтәм, яри, әниңә сәлам әйт. Менә э, гәзит бар шунда гәзитне биреп җибәрдем анарга. Ә, әниеңә бирерсең, мин әйтәм. Әни чакыра кунакка, килде безгә ди. Менә мин әйтәм, Үзбекстанда туганнарым бар. Әйтмим, чөнки алар теге сыйныфташлар, ягъни одноклассниклар да таптылар алар мине. Мин аларны таптым. Ә, элемтәгә бик ашыкмыйлар чыгырга. Мин балачакта алар бездә авылда торадыр кунак булып килеп авылда ике аймы, бер ярым аймы, хатта безне дә шул әбиләр алып барды. Мин әйтәм, оҗмахта булсын, бичара бу әби, рәхмәт, мин оҗмахта булган шикелле шул балачакта мин хатта шул Хуҗан ягында алып барды ул безне. Кишлакта тордык. Үз балаларыдан да якынрак күрде, чөнки үз балаларын орыша, ә безне апабыз белән орышмыйдыр. Шундый, мин әйтәм, бик яхшы әби ул безне, Мәрвәр әби. Рух шат булсын, мескен урыны җакта булсын. Ничек каршы алды, кунак итте безне, шул апарды, шул киемнәр биреп җибәрде. Вот, шуны әйтәсе килә. Шул Таджикстанга барып, диңгезгә, э, Кайракумское море дигән водохранилище. Шунда хатта апарды инде. Шунда апарды. Ни, тагы нәрсә? Пәншәмбе базарга да барды хатта. Шунда базарда мин анда ничә ел узгач инде, яңадан барып чыктым, 35 елга узгачмы. Аллаһ Тәгалә кушкандыр, е бер ханым, татар ханымы, мине теге база нигә Кайракумга озатты, шунда карап утырды әйберләрне, мин балачактагы кебек су кердем. Аларның теге кечкенә диңгезендә. Шуннан соң инде хатта инде базарда да ялгыш автобус китте дә, мин шул базарга барып чыктым. Менә Аллаһ Тәгалә язган инде, шул әйтәсе килә. Менә шуны сөйләсе килә. Менә мин журналист, каян булса да акча табып, иң беренче Сабантуйга бардым. Ә безнең менә шул э, милләт вәкилләре, алар бит җаваплы элемтәләрне нинди кайтырга. Рәхмәт инде безнең президент, ул төрле төбәкләргә оча, инде татар конгресс җитәкчесе дә оча. А, бетеп бара вакыт, сау бул.